Dinimizde гаилә кыйммәтләре ничек билгеләнә? Мәчетләребез гаилә елында нинди чаралар үткәрергә ниятли? Әлеге һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без бүген студияга Мөхәммәдия мәдрәсәсе директорының беренче урынбасары, гаилә мәчете имам хатибы, социология фәннәре кандидаты Рөстәм хәзрәт Хәйруллинны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ва алейкум ассалам. Тамашачыларыбызга, бүгенге тамашачыларыбызга гаилә кыйммәтләре турында китабыбыз, динебез нәрсә турында әйткәнлеген искә төшерсәгез иде кыскача гына. Гомумән Раббыбыз Субханаһу ва Тааля ин беренче кешене Адам алейһиссалам һәм аның хатынын Хава анабызны искә алып, сезне дип парлы итеп яраттым. Һәм гомумән менә бөтен кешеләр парлы торыгыз, күбәегез, балаларыгыз, сыныкларыгыз күп булсын дигән мәгънәдә Аллаһ Тааля безгә әмерләрен бирә. Шуңа күрә гаилә ул бик мөһим. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям, сөекле пәйгамбәребез нәрсә ди? Шушы ин хәерле ир шул ки кем ин матур муамәләдә хатын кызына аны күрсәтер ди. Шуңа күрә менә гаилә бик мөһим һәм Аллаһ Тааля аны китабында да, сөекле пәйгамбәребез хадис шәрифләрендә дә аны искә ала. Гаилә кыйммәтләре дип әйттек. Менә бу гаилә елы дип игълан ителүе дә Россия күләмендә тик торган түгел дип уйлыйбыз бит инде без аны. Читтән кергән яман гадәтләр гаилә мөнәсәбәтләренә токшына башлады, аларны кысырыклап чыгара башлады. Бу чиракта динебезгә генә түгел, җәмгыятебезгә нинди шартлар тудырырга кирәк, ничек керешергә кирәк, ничек бу кыйммәтләрне кире кайтарырга кирәк дип әйтәбез бу чиракта. Гомумән яңа әйбер уйлап чыгарга кирәкми. Үзебезгә, менә ата-аналарыбызга, әби-бабайларыбызга алар нинди тәрбия биргән, алар ничек торган, без дә шуны өйрәник һәм киредән үзебезнең гореф-гадәтләребезгә, үзебезнең дин тәртипләренә кайтыйк һәм ул җитәр дип уйлыйм. Сез җитәкләгән мәчетнең исеме тик торганнан гына гаилә түгелдер инде ул, аның теге ниятләре булгандыр башлаганда, менә быел гаилә елына туры китереп сез тагын нинди чаралар үткәрербез дип ниятлисез тагын? Әлбәттә, гомумән без ел дәврында эшләнә торган эшләрен, менә елда эшләнә торган эшләрен без хәзер аларны тагын көчләп һәм безнең президентыбыз кул куйгач, гаилә елы дигәч без шатландык, безнең мәчетебезнең елы, гаилә мәчетен елы дип, һәм иншалла күбрәк менә таныштыру. Күбрәк итеп яшь парлар гаиләләрен булдырсыннар. Булган парларны, гаиләләрне сакларга, чөнки статистик нигезендә бик куркыныч яшьләр олайгач кына, 30-35 яшьтә нәрсәне булдыргач кына. Ondan soň gına gaýle turunda oýlay başlaýmyna biz inşallah şunu tizrek bolsa, gaýlelerini qırsınlar. Onlar maşynasy da bolar, kvartirasy da bolar. Lakin menä şuşa gaýle, çünki äti-enlerimizni, äbi-babalarımyzni iske alsak, alар bit sileydiler, biz ilerişkäç bir nerse ýok idi, bir qalaq gına bar idi dip. Şoňa görä Allah Taala her nerseni bergen. Hem urtagyndan jyýylgan mal bulaýyndy, iki kişinin tırışlygyndan bar. Şunda Allah Taala berekatyn da onaşynda berešek. Көп ишракта Алла менә хәзер яшьләр шунда инде безнең вакытта тегенде иде, безнең вакытта монда иде дип сөйләргә яратучан булалар гадәттә тормышта. Менә сезнең гаилә мәчете мисалында әйтә аласызмы? Яшьләр нинди бүген? Allah'a şükür naşer deyip әйтеп булмыйшын ki яшьләр хәзер акыллы, укымышлы, гылымны яраталар. Мәсәлән, һәрберсе укырга тырыша, ул дин ягыннан булсынмы, ул башка яклардан булсынмы, ул әдәп, әхлакны тотарга тырышалар. Хәтта әлбәттә без Казанда торгач, Казан бит ул мегаполис, ул тамырлардан безне тарта. Күп яшьләр бәлки шәҗәрәне белмәскә мөмкиннәр, ләкин күбесе Аллаһка шөкер әтием шул, әбием шул, бабам шул, җиде буынны öğrenirge, buldururga, tırışalar. Гаилә мәчете каршында минем гаиләм бу яхшыракта тирән түгел. Гаилә мәчете каршында балаларны дингә тарту, дин сабаклары бирү каралганмы? Әлбәттә, без гаилә мәчете булгач, без бүтән гаиләләр белән эшләргә тырышабыз. Ул бәләкәй бала булсынмы, ул улайган аксакал, акъяулыклы апабыз, абиебез булсынмы, ул. Шуңа күрә бездә иң бәләкәй шәкертләребез 3 яшьтә, иң олы шәкертләребез 90-ны узган инде. Субханалла. Амин, шулай булсын, бергәләп, шушы алдыбызга куйган максатларга ирешергә насыйп булса иде. Амин. Рәхмәт.